Bütün илдәге кебек безнең районда да коронавирус инфекциясын йоктыручылар һәм әлеге яман җирдән үлүчеләр саны көннән-көн арта бара. Бүгенге көндә өлкән яшьтәгеләрдән тыш яшьләр, хәтта балалар да авырый. Экспертлар фикеренчә, бары вакцинация гына пандемияны җиңәргә ярдәм итәчәк. Коллектив иммунитетны булдыру мөһим. Димәк, район халкының кимендә 60% прививка ясатырга тиеш. Авыручыларның саны артуы вакцинаны ясатмау белән бәйле. Шул уңайдан югары Яркәйнең үзәк дәваханәсендә район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин районның барлык фельдшерлары белән очрашу үткәрде. Население, подлежащее вакцинации по Илишевскому району, 19 710 человек. В том числе можно сказать о том, что у нас поступило вакцин по отчету 13 069 доз. Привито первым компонентом всего 8 974 человека. Из процент вакцинированных первым компонентом от населения, подлежащего вакцинации, это 45,53%. Темп вакцинации за неделю, как мы знаем, темп был у нас 1%, 2, 3 доходило, в отдельные моменты до 4% доходило, темп был хороший. И на текущий момент мы в красной зоне 0,89%. У нас один из самых низких показателей по темпу вакцинации. Киңәшмәдә һәрбер фельдшерның эшенә анализ ясалып, вакцинациялау темпын арттырырга киңәш ителде. Аеруча өлкән яшьтәгеләр арасында эш алып барырга чакырылды. Үрнәк итеп Исәнбәт авылы фельдшеры Розалия Кашапованың эшенә аерым игътибар бирелде. Анда халыкның 60% вакцинацияләнгән. Активно идет вакцинация населения всех возрастов. Проводится очень большая работа. Уже 60% населения привиты. Слава богу, дозы имеются в достатках. Все 4 вакцины имеются по желанию граждан. Желаю всем крепкого здоровья, берегите себя и близких. Вакцина ясату үзеңне һәм якыннарыңны яклау дигән сүз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.